Күшкенші үләрбіз инде. Қазанның яңа Айзен урамында яшәүче өлкәннәр шулай ди. Ике катлы кирпич торакның түбәсеннән яңгыр да үтә, диварлары да ишле, идәннәре дә инде черек. Аны 2014 елда ук яшәр өчен яраксыз дип тапсалар да, безне 2023 елда гына күчерәчәкләр ди халык. Бу чыннан да шулаймы? Безнең йортны 22 елның 31 декабрендә переселяйтергә тырышалар. Ләкин шул вакытка кадәр безнең ишелеп төшәчәк. Лилия Шахаяхметова туганнан бирле шушы йортта яши. Ярылган диварны ямап, су үткән түбәне каплап, черек идәнне кадаклап. 8-нче квартирда тоже түбәсе ишелеп төште. Кешесе булмады, ярар. Бер нәрсә булмады кешеләргә. Мин менә моннан кергәндә минем башка чуть төшмәде. Моның хәтле балка. Менә бер мизгел генә, как говорится, сотрясение буладыр. 52 ел эш стажы булган Фәһимә Хәруллина исә күз яшьләре белән елый. Гомер буе эшләп бу хәлдә калыр дип уйламаган. Здесь тоже были щели. Менә монда шундый зур ярыклар иде. Подъезддан узып баручы берәр күрше белән кул сузып күрешергә дә мөмкин иде. Әлеге йортның 8 фатирында барлыгы 11 гаилә яши һәм әйтик 2нче катта яшәүчеләргә урамга чыгыр өчен менә шушындый түбә астыннан узырга кирәк. Күргәнегез аның яртысының штукатуры кыелган инде. Калганы да башыбызга төшмәсә ярар иде дип торалар. Йорт эшләп башлауга 2011 елда халык күчерүне сорап төрле оешмаларга яза башлый. 3 елдан аны авария хәлендә дип таныйлар. Әмма кешеләрнең кайчан күчереләчәге билгеле булмый. Бер атналык кенә 5 елдан соң йорт диварында менә шушындый игълан эленә. Анда корылманың торак һәм шәһәр мөхите ил күләм программасына кергәнлеге язылган. Исемлекне шәһәр мэриясе төзи. Проект оешмасының техник белешмәсе буенча йорт 53%-ка таушалган. Аны 2019-2025 елгы программага керттек. Халыкны этаплап күчерү планлаштырыла. 25-нче йортта яшәүчеләргә 2021 елда ук яңа фатирлар тәкъдим ителәчәк. Тик 2014 елдан соң инде 5 ел узды һәм йортның таушалу дәрәҗәсе күбрәк ди халык. 2021 елга кадәр торырмы? Билгесез. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.